Татар штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев тарафыннан оештырылган шушы күркәм бәйрәмгә аның төп бүгенге максаты бәрәкәт безгә кирәк, милләтебезгә өмет, иң мөһиме дугалар кирәк, иң мөһиме. Аннан соң инде мәгънәви бераз гына әңгәмә булачак. Безнең ил аксакал диясем килми, ничек дип әйтәсем килә. Ил агаларыбыз килде, безнең мөгаллимнәребез килде, алар сүзләр сөйләячәк. Төп тема безнең ничек итеп шушы рухиятны сакларга, ничек итеп Татарстанның 100 еллыгын каршы алырга һәм инде менә Мәскәүдәге безнең җитәкчебез моннан бер чумадан бер биштәр сездән бәрәкәт, гыйлем алып китәргә телим. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allah'a şükür bugün biz bu üstel ortada jığıldık. Belki ülken yaştaki ziyaglarımız, aksakallarımız, mıda bizim bilgili ustazlarımız, okuşularımız, galimlerimiz, yazışçılarımız, bugat, medeniyet, hukuk bilgiçleri. Siz barınızda halkımız, milletimiz, uçuşuna zor hizmet duygan, bu güç salgan, ulu ihtirama layık kişilerimiz. Bizni bugün bu mecliske jidi konakka çakırdı. Мәскәү Татар штабы җитәкчесе милләтпәрвәр Рөстәм әфәнде Ямалиев. Аллаһның рәхмәте булсын аңа. Мин уйлаган икеләрдә җыелырбыз дип бик пунктуальный, бик ответственный кешеләр икәнсез генә Мәскәүдә алай безнең булмый инде. Ну, біз уже әйттеләр бүген, что без 100-летие Татарстана, 30-летие суверенитета. И шулар инде шундый фикерләр. Яннан соң менә безнең штаб, чтобы сез аңлар өчен иде, да. Мин уже готовый штабка килдем. Аны организовал Федоров Ахметжан Штабеев в 93-95 годах. Безнең земляклар белән, Емель же в 97-м аңар присоединился. Просто иде вот Штабеев инде юк. Birinci yılıydı, biz şunun işini devam ederiz, чтобы было понимание onda. Bizning bu şaranın ilgilik soğuklığın Xudoy Teala indi tabiatda verib turadi. Bu zo'r bayramni mana demak biz endi yuqormanda uzundik. Ikkinchidan, har bir evning uyushtiruvchisi bor. Boshlab turuvchi entuziastlar bo'lmasa bir narsa ishlanmaydi. Ham mana shuni endi birinchi marta tugul Maskovlardan kelib Qozonda Rüstem Efendi Yamaliyev Мәскәүләрдән килеп, һәм мондый чараларны монда түгел Мәскәүнең үзендә дә карап әйтәләр бит. Фәлән җирдә татар булу җиңел, әмма Мәскәүдә татарны оештырганда чаралар булдыру икенче. Менә аның өчен рәхмәт. Һәм менә шушы бүгенге чарада татарның йөзеп башы булуда никадәр уллары, кызлары җыелды. Улар төрле тармактан һәм безне нәрсә берләштерде? Безнең иң беренче чиратта милләтебезнең язмышы, телебезнең язмышы, инде менә бүгенге халәтебез киләчәккә нишлибез? Менә шушы үзәктә булырга тиеш. Монда җыелуның үзенең бер символик мәгънәсен күрәмен, чөнки бу милләт пропагандасы булган бер билгеле. Безнең Efendi'ye rahmet turguzub, sizler buyurduğunu kişikken diyen söz var mı? Cansız mesela bu sefer. Kişikken yazılır, gerekiyor. Hem burada bunu eklenim bunun məğnəsi bu bizim Tatar kazanının üzəriyə bulunan yerlər bütün burada. Bunda Tupay'ın bize de sorup etmeyen sonra. Şimdi bugün barda ülkenler ise yüzünde sizin araba yaklaşıp gelen ülkenler kendilerini tutmayın. Жаңағы biz барымызда білеміз, біздің халық алдында енді жауаплы, мақтаулы борыштар тұрғандығын һәм біздің енді ауыр халде өмір алғанда мынау бұл сөзден қорқасы жоқ, тартынасы жоқ. Шынында біздің
milletimizin gelecekte yaşadığı için kayıt geçiyor. Cevaplı şey. Bana bu gelecekte isense alıp alga barу için, algarış bulsan için biz her kaysabız koldan kelgenini işlerimiz деп ойлаймын. Her kaysabız. Мындағы кішілерге татар халқы нешік қадірлі, нешік ауыр яши, нешік аның тұрмышын өзгертуге деп сыйлап отыру менен келмес енді. Бұл кішілер мені қарағанда бүтін көңілдері, жанлары білән өз милләтін үшін бүтін мүмкіндіктерін пайдаланған кішілер. Нәрсе айтасым келе? Benim de söyleyenim var, Allah'tan aydan. Tatar birisinin büyüklüğün anlayan kişi değil. Tatar halkı ömürge özünün ittişinin talantın görürge, onu üstürge, onun kaderini bilirge öğrengen halk değil. Zaman özgerdi, birinci mertebe biz kurutmuşuz. Biz büyük millet. Biz bir kimden kim tugil. Biz bir kimden yalınıp, ana buysınıp, onun kiyin kiyle götürge tüyüştürün diyen fikrini ko'tarib çıktı. Hem aytasım ki de, şu fikir birinci mertebe o'z milleti bilan gururlanı diyen hisni tug'dirdi. Havalarda ışıkan akışlarının kanatları kıyıla jillerde, toprağına olup bölüşeşselerde, gitmeyken tuğan illerge. Toprağına olup bölüşeşselerde, gitmeyken tuğan illerge. Gitmeyken tuğan illerge. Rahmet. Kızganışa karşı biz cemaatçilikni uyuşturuv işlerin ahırına yetkirmedik. İşini tapşırdık devlet organlarına. Bugün oşuk. Moskvada alıp barılgan siyaset sebepli devlet organları işe yaramıyorlar. Şuna göre eğer de biz özümüzni qutqarib qoladigan ekan, bizga uyushtirga kerak jamoatchilik bo'lib. Ya'ni millatni yangidan formallashtirishga kerak. Turli usullar bilan mahallalar qiyofatida, turli jamiyatlar qiyofatida, xotin-qizlar, erlar krujoklar qiyofatida, chunki shular uyushmasak, bizning Tataristonning da negizi bo'lmayacak, millatning da negizi bo'lmayacak. Bu bir g'oyat qatlovli ish. Mana Shitda ko'paygan misaga aytaman. Shitdaga tatarlarning endi 40%gina tatarcha biladilar. 60%i tilsiz. Bizga da shunday ham kelib yetadi. Shunga ko'ra agar biz oyoq tirab qarshi turmasa, bunda bu siyosatga tezda bizda da shunday vaziyat bo'lacak. Ömrüm buya min sima borasla ituğan jeri vazir İxudayım isen şokta jirde izgelep kıvırgan mümkünlük bir. Bardaydın sağ olup, selamet bulup, işimiz bilen tırışık Allah'ımızdan
Бетни татар халкы, чөнки дөньяның киләчәге өчен татар халкы кирәк. Рәхмәт. Әнкәйбезне сеннән алып кайткан, сен суында юган икәне. Ишек җырын көйләп, төннәр буе, без искәнне көткән биләр. Biz işbana uçtuk, əngəl bilən, İğüsmə bilgən qışaqdan. Biz əngəyinin işanlarıydı, İş qayğısı bulur bayşaqlar. Biz əngəyinin işanlarıydı, İş qayğısı bulur Гадәттә, өлкәннәр көненә багышлап, җыялар, иде һәм әллә шулай инде ул кайберләргә булган чек пенсионерларны ашаталар, консерва яки гречка бирәләр иде. Хәзер шундый хәлгә җиттек һәм күпчелек ашар өчен түгел, ниндидер рухи ярдәмне искә төшә торган көннәр бу бит халыкара көн. Шуңа күрә бу җыелышта менә шуның рухи ярдәмнең күрәбез без кайбер блюдаларын әйбит. Шуңа өстәп әйтәм инде мин, менә кызык проблемалар дигәндә, әлбәттә татар булу нәрсә ул дисәң инде, ата-ананы өлкәннәрне хөрмәт итү кирәк бит инде ул. Вопрос не бесспорный дип әйтәләр хәзер. Чыннан да берәр яшь кеше әйтсә, почему дип әйтсә, ул бит ишетеп кайта, урамнан ишетеп кайта да хөрмәт итмәй, яки санамый, яки тыңламый. Бу проблема бар һәм мондый проблемалар күп. Шул турыда киңәшү бик әйбәт һәм ахырда шуны әйтәм, менә без академиклардан татар стратегиясын көтеп торасы юк, ул бик гади ата-анасын хөрмәт иткән, өлкәннәрне хөрмәт иткән, туган телен яраткан һәм өйрәткән, тарихны өйрәнгән, тырышып эшләгән, эчмәгән һәм 4-5 бала тудырган һәм үзенең республикасын булган. Дәүләте булган бүген Татарстанны яклаган кеше ул татар. Менә мин сезгә сөйләдем татар стратегиясын. Аның тәүдәсендә уңышлар телим. Озак торды бу көз. Күчмә кошлар киткәнгә дә күктә биш булды. Аккаенда сыңар япрак туңа, калтырана, көннәр җылыды. Эшкә барган кайткан чакта карыйм, күзәтеп йөрим. Кайчан үзелсә дә ул соңгы миг. Сизелми калмас, сизелер. Җилләр ачы торганда, күз алдында өзелепләр төште бер көнне салкын суга. Соңгы япрак төште. Тыныч торган дөньям селкенде, ничә тапкыр. Соңгы яфраклар üzülüp düşkәндер безгә сизелми. Яфраклар язын тагын чыга. Соңгы өмет ике üzülми. Менә бусы бер. Икенчесе миңа бик якын, миңа йөрәгемә ята торган шигырь. Күзләргә кадәр үзен саклаган, сентябрь узмый, чәчкә атмаган. Кызыгырлык микән бу язмыш, бакчада ялгыз, сары көнбагыш. Көнбагыш түгел, ялгыз ай сыман, алтын чугына кунган ак томан. Шул көнбагышны күреп калырга, кояш үрелә таулар артыннан. Штабта бар безнең методика, да? Нигәдер аны бер кеше кулланмай. Но безнең методика основана на тренинге, внушении менә. Без менә яшьләр белән татарин, Кашпировский кебек түгел инде, да? Но без менә шундый пытаемся шундый итәргә инде. Устазларга менә аларның иманнарын, рухларын, милләтне инде менә шундый мин татар теленең киләчәген,
Ну, конечно, семья, конечно, детский возраст, bütün нәрсе, но менә шул тренингны без Мәскәүдә кулланабыз. Потому что татар, все уже хәле татар белмәсә дә, балаларын татарча үстерсеннәр. И балалары алар менә милләт мәктәп турында высшее образование турында. Без настраиваем, что татар яшьләре рус телен руслардан да яхшырак белергә тиеш. Английский да белергә тиеш. Татар был не внешний татар. Не внешний татар. Татар это культура, уровень, поведение. Үзен тота, үзен менә эшлей, үзен хезмәт тота, үзен тырышмый. Bütün kişiden ayrılıp dururlar şimdi. Не должен в жизни добиться больше татарин, да? А добиться в жизни больше. И шум в области идеологии, он является каким-то рычагом воспитательной для самосовершенствования. Вкратце без идеологии шум. Сезгә бик зур рәхмәт. Значит, мин пользуясь моментом, для меня сезнең кодыгыз бездә кунакта, да, Мәскәүдә. И остальные тоже Мәскәүдә булсагыз, килсәгез, безнең яшьләр белән аралашсагыз, конечно, бик яхшы булыр. Вот, безнең Мәскәүдә белән татарча, бик яхшы сөйләүчеләр дә аз инде хәзер. Шулай итеп, Мәскәүдә булсагыз, безгә обязательно шалтыратыгыз, безнең белән яшьләр белән аралашсагыз, бик яхшы булыр иде. Ярар, яхшы сәламәтлекләр, менә безнең Аксакал клубында bir 7 кеше бар да, 2 хатын кыз 5. Алар 90-нан узган. Менә алар җегетләр кебек, кызлар кебек әле. Вот сезгә для примера приедете, без сезне таныштырабыз. Я Раббым, шушы биргән нигъмәтләрең, шушы биргән ризыкларың өчен шүкрана кылабыз, Раббым Аллам. Алдағы күндә дә безне бу ризыклардан мәхрүм итмә. Раббым Аллам, алдағы күндә дә безгә күрешеп, шатланып яшәргә насыйп айла. Алдағы көндә дә милләт булып, телебезне саклап, уру-гадәтләребезне саклап яшәргә насыйп айла. Киләсе мәңгелек дөньяда Раббым Аллам, җәннәтләрендә күрешергә, шушындый матур сөйләр артында бергә җәннәтләрендә күрешергә насыйп айла. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар би рахматика я архамар рахимин. Аллаһу акбар.